Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Йөрәгенә зур тромб алып, шәһәрдәшебезнең гомерен саклап калалары ашыгыч ярдәм хастаханәсендә уникаль операция узды. Яңа елга иң яхшы бизәлгән авылы яки шәһәргә 11 миллион сум. Республикада бәйгегә гаризалар кабул итәләр. Күптәнге хыялы чынга ашты. Эквадордан килгән студент Чаллыда үз гомерендә беренче тапкыр кар күрде. Тулырак Эльвина Андрова сюжетында. Кышын шәһәрнең травматология бүлегенә мөрәҗәгать итүчеләр саны арткан. Төп сәбәпләр бозлавык, игътибарсызлык, ашыгу ди табиблар. Травмалардан үзеңне ничек сакларга хәбәрчебез дәвам итә. Шәһәрдәшебез тимер аякта шуганда җәрәхәтләнә, оныгы белән хоккей уйнау аянычлы тәмамланган. Мин дә коньки 60 яшендә картка нәрсә җитмәгән. Бордюр получается. Мин шунда якынрак килеп туктым дигәндә ялгыш кына егылып киттем дә, шуңа менә бу җир белән бәрелдем инде. Иң күп җәрәхәтләр кышын теркәлә ди табиблар. Көн саен хастаханәгә ярдәм сорап 200-гә якын пациент мөрәҗәгать итә. Имгәнүләр спортның кышкы төрләре белән шөгыльләнгәндә, тигез, әмма тайгак юлларда йөргәндә дә була ала. Пациентлар арасында яшьләр күп. Табиблар кышкы аяк киемен дөрес сайларга һәм бик игътибарлы булырга киңәш итә. Из-за того, что травма молодеет, причина, естественно, является ранний остеопороз, который приобретают пациенты даже в 24, в 25, 26 лет. Происходят переломы, которых мы раньше у молодых пациентов не видели. Причина именно в этом, это первое. И второе, причина в том, что пациенты не занимаются спортом. Из-за того, что малоактивный образ жизни. Табиблар имгәнмәс өчен бик тиз хәрәкәт итмәскә, кулларны кесәгә тыкмаска, телефон аша сөйләүчеләрдән баш тартырга кирәк ди. Иң куркыныч урыннар юл кырыйлары, баскычлар һәм коеларның металл капкычлары. Физкультура белән даими шөгыльләнү мускулларны ныгыта. Таеп киткән очракта аякта басып калырга, хәрәкәтләрне координацияләргә булыша ди табиблар. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яшәү белән үлем арасында ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсендә катлаулы операция узды. Табиблар пенсионер ханымның йөрәгеннән зур тромб алды. Операция берничә сәгать дәвам итеп уңышлы тәмамланды. Фатима Катуновага 67 яшь. Ул хастаханәгә инфаркт белән китерелгән. Ультратавыш тикшеренүләре йөрәк эчендә зур тромб булуын күрсәтә. Ул балтыр тамырыннан аерыла һәм тормыш өчен әһәмиятле булган органга барып җитә. Әмма тумыштан булган йөрәк кимчелекләре аркасында шунда тоткарланып кала. Фатима Катуновага кичекмәсен операция кирәк була. Мировой практикада без литературны күтәреп күрдек бик сирәк осложнениялар. Шуның өчен бу иске тромб кузгалгач йөрәктә калган иде. Без шуның өчен табиблар белән консилиум ясадык. Операция уңышлы уза, тернәкләрне дә тиешенчә үтә ди табиблар. Фатима Катунова операция алдыннан курыкмадым ди. Вот настолько я была уверена в врачах, я спокойно ко всему относилась. Я себе дала установку, вот как Бог даст, так и будет. Мы ничего не можем изменить. Поэтому я была спокойна, я не нервничала, никаких эмоций не было. Не переживаете? Нет, это настолько таланты. Хастаханәдә йөрәккә операциялар көн саен үткәрелә, ләкин мондый очрак тәҗрибәле кардиохирурглар өчен дә зур сынау. Сегодня эти операции и эти методы лечения возможны при наличии современных технологий. Мы видим с вами результаты, мы спасаем пациентов в тех ситуациях, которых еще лет 5 назад сложно было представить, да, возможность выполнения в нашем городе операции такого. Бер ай дәвамында Фатима Катунова медикларның күзәтүендә булачак. Эльвина Андрова, Диана Мулярова, Ленар Султанов, яңалыклар. Республиканың күп функцияле үзәгенең кайнар элемтәсе эшли башлады. Аның буенча үзәк эшчәнлеге турында тулы мәгълүмат алырга мөмкин. Операторлар хезмәт күрсәтү сроклары, аларны алу өчен кирәкле документлар пакетының составы, дәүләт пошлинасы күләме турындагы сорауларга җавап бирә. Күптән түгел телефон хезмәте күрсәтү үзәге татар телендә дә консультациялар бирә башлады. Моның өчен күп функцияле үзәккә 8-843 222 0620 номеры буенча мөрәҗәгать итәргә мөмкин.
2020 елның 25 ғинуарына қадар республикада муниципаль біремліклер орасында яңа ел шарасына һәм бәйрәмгә иң яхшы бизәлеш буенча конкурс уза. Алты номинацияда җиңүчеләр үзара 11 миллион сумнан артык күләмдә приз фондын бүлешәчәк. Бу хакта Татар информ мәгълүмат агентлыгына Татарстан Республикасы Иҗтимагый палатасы рәисе Анатолий Фомин сөйләде. Искәртеп узабыз, бәйге Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән 7 ел элек игълан ителде. Ул үз эшенә барлык муниципаль районнар эшчәнлегенең теге яки бу өлкәсендәге кызыклы һәм стандарт булмаган тәкъдимнәрне креатив карарларына ала. Бу елны барлыгы 43 муниципаль район һәм 2 шәһәр округы катнаша. Барлык эшләр 16 гыйнварга кадәр кабул ителәчәк. Шәһәрдәшләр иске календар буенча яңа ел бәйрәмен каршы алды. Концерт программасында театраль тамаша һәм шәһәр артистлары, иҗат коллективлары чыгышы урын алды. Ел үтүчеләр конкурсларда, уеннарда катнашты. Быел Азатлык мәйданы яңа декорациялар, сценар белән бизәлде. Шәһәрдәшләр өчен яңа ел поезда, каруселләр оештырылды, зур тау ясалды, махсус фотозона эшләде. Яңа ел бәйрәмнәрендә елкага бик часто килдек балалар белән. Бunda быел ясаганнар бик матур иттереп елканы, мәҗлес ясаганнар, матур аттракционнар балалар өчен бик күңелле, яшүсмерләр өчен гүлә итәргә бик матур. Мин монда инде 3нче мәртәбә бу елкыда. Миңа бик ошады. Бик матур бизәлеш, но яңа үзгәрешләр булса иде. Елда бер төрле бизәлеш кешене ялыктыра димсе инде. Инде шундый үзгәрешләр, минем теләкләр. Россияны яңа ел бәйрәмен һәм кар күрергә хыялланган. Эквадордан килгән Диего Андрес чит илдә укырга теләүчеләр өчен Эквадорда ел сайын үткәрелә торган конкурста җиңгән һәм Яршалы шәһәрен сайлаган. Хәзер ул педагогика университетында укый, студент белән Эльвина Андрова очрашты. Диегоның Россиягә килеп урнашуына 1 ел була. Ул рус телен бөтенләй белмәгән, башта Мәскәүдә яшәгәндә җиңел булмады дип сөйли ул. Россиядә инглиз телен белүчеләр шактый дип уйлаган кунак үзенең ялгышлыгын тиз аңлаган. Шулай да мәдәният белән танышу һәм рус телен өйрәнү теләге авырлыкларны җиңәргә ярдәм иткән. Диегоның әтисе дә Россиядә укыган. Первый раз я увидел снег в России. Я был в шоке. Я был как, о, это снег, наконец. Я был как очень рад, но потом я смотрю, температура минус 30 градусов. Я был как, о, боже мой, как люди могут жить вот этой температурой. Но все равно мне нравится. Диего дусларды табып өлгергән студентлар аны ачык ярдәмчел диләр. Укырга омтылышы зур дип белгиләп үтте факультет деканы Гөлнур Полькина. В группе это помогает другим студентам осознавать значимость того языка для межкультурной коммуникации, да? И многие студенты в этой группе стали говорить на английском языке и на перемене также. Диего очень позитивный человек, он всегда готов выручить, всегда делится своим языковым опытом. У нас даже есть английский клуб, где мы каждый раз общаемся. Он говорит про свою родину, мы про свою, и так обмениваемся культурным опытом. Диего Андрес инглиз һәм француз телләре укытучысы белгечлеге алырга тели. Инглиз теле испан теленнән соң егетнең икенче туган теле. Шуңа имтиханны да җиңел биргән. Диего испан телен бергәләп өйрәнергә чакыра. Ул дүшәмбе көннәрендә теләүчеләр өчен дәресләр үткәрә. Торган урынына зарланмаса да Диего гаиләсен сагына. Туганнары белән очрашуны түземсезлек белән көтә. Көн саен алар телефон аша аралашалар, әмма вакытта 8 сәгать аерма уңайсызлыклар тудыра. Бәлеш ашадым, түбәтәй сатып алдым ди Диего. Ул шулай ук туган тумачаларын чәк-чәк белән һәм бүләккә матрешка белән бүрек алып кайтырга тели. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Минеральная вода лечебно-оздоровительной местности Тарханская. Дар родного края. Тарханская. Единственная лечебно-оздоровительная местность Республики Татарстан.